Күрмәүчеләрне тернәкләндерү эше белән бөтен дөньяга билгеле булган ярдәм фонды хәйриячелек өлкәсендә иң актив, абруйлы мөселман оешмаларының берсе. Әле яңа гына балалар өчен оештырган чарада 100дән артык бала катнашты. Ярдәм ишек алдында узган бәйрәмнән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Bu матур кичкенә принцессалар бәйрәмгә хуш килдегез. Ул көнне кояш та балалар кебек гел елмаеп торды. Урамда үткән чараларда көннең матур булуы да әһәмиятле шул. Минем исемем Марьян, мин 5нче класста укыйм. Хәзер минем каникул. Мин бәйрәмгә килдем. Хәзер паровозда паровозга утырам. Монда бәйрәм була. Без уйныйбыз. Мин әни белән, апа белән һәм дуслар белән килдем. Бу каникулдан соң беренче бәйрәм. Бу бәйрәмдә иң күңелле уеннар. Бу уеннарда үземнең кешелегемне устап карыйм үземне. Бик күп кеше килгән балалар күбрәк. Балалар уйныйлар, рәхәтләнәләр. Аларга бик яхшы. Бәйрәм башланганчы ук балалар үз күңеленә хуш килгән шөгыль тапты. Без монда паровозда йөрибез, аннары уйнар уйныйбыз. Мин монда бик яхшы. Хәзер мин бер сүрәне сөйлим, Ихлас сүрәсе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул хуаллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад, ва лам якул лаху куфуан ахад. Кемдер паровозда җилдерә, кемдер остаханәләрдә шөгыльләнеп күңел ача. Ярдәм фонды балалар рәхәтләнеп ял итсен өчен бөтен шартларны да тудырырга тырышкан. Төрле балаларны чакырдык монда. Һәм инвалид балалар да монда катнашалар. И төрле чаралар уздырыла. Менә анда мәйданда көрәш, ике төрле көрәш. Аннары соң канат тарталар, индидер соревнованиялар, төрле чаралар уздырыла, интеллектуальный чаралар шул, чтобы балаларның кызык булсын. Кайда балалар, шунда балалар өчен иҗат итүче Йылдыз Шәрәпова булыр. Bu ярдәм мәчете белән инде күптәннән аралашабыз, ачылган көннән дияргә була. Шунлап та иң шундый мәрхәмәтле мәчетләрнең берсе ул име. Шуңа күрә балаларга да шушындый бәйрәм үткәрергә уйлаулары да шул мәрхәмәтлелекнең бер мисалы инде аларның име. Монда без гел корбан чалабыз, корбаннар китерәбез. Менә балаларга багышлауы бик әйбәт. Чөнки безнең киләчәгебез балаларда. Менә алар кичкенәдән шушылай күреп үссәләр, димәк инде динебез дә, телебез дә киләчәктә дә исән сау булачак Алла бирсә. Кеше Сабантуй рәвешен алган бәйрәмнең төп чарасын Гамил Нур алып барды. Балалар берсен-берсе уздырып Коръән аятләре һәм сүрәләр укыды. فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. Бәйрәмгә килүчеләр каршында чыгыш ясаучы оештыручылар балаларга иң изге теләкләрен җиткерде. Ел сайын монда балалар өчен без бәйрәм үткәрәбез. Былтыр пандемия сәбәпле үткәрә алмадык, ләкин бу күрәсез бу монда Сабантуй шикелле балалар уйныйлар, төрле мастер-класслар, аларның сәхнә программасы да булачак, Алла бирсә. Безнең өчен бу киләчәк, балалар безнең киләчәгебез, шуңа күрә аларга игътибар итәргә кирәк, тәрбия бирергә кирәк. Шул безнең тәрбия инде ул аларга яхшы караш, яхшы мөгамәлә булу, ул да тәрбиянең бер төре инде. Ишетмәүчеләр өчен тамаша барышын махсус укытучы хәрәкәтләр белән аңлатты. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге директоры Мәликә Гыйлметдинова тарафыннан тәрбиягә алынган сәламәтлеге шикле балалар да бәйрәмдә үзләрен бик яхшы хис итте. Балаларның шат авазларын, бәхетле йөзләрен күреп куанган әти-әниләр оештыручыларга бик рәхмәтле.
Альхамдулилlah, балалар мәктәпне бетергәннәр, җәйгә чыктылар. Шундый күңелле, монда мусульман балаларны чакырып, шундый алар монда конкурслар, бөтен мусульман кешеләр җыйналганнар, бик күңелле. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Кем конкурсларны, кем шундый бәйрәмнәрне оештыра, бик күңелле. Балалар шундый иртәннән киенеп, бүген бәйрәмгә барабыз дип, менә шундый күңелле. Бик шатланып килдек Сабантуйга. Балалар өчен оештырганнар өчен бик зур рәхмәт. Шундый мероприятиеләр күбрәк булсын иде. Балалар шундый мероприятиеләрне күреп үсәләр. Алдагы вакытта телне онмаслар, татар телендә. Шундый бәйрәмнәрнең күбрәк булуын телибез. Балаларга да күңелле, безгә дә күңелле. Балалар төрле бәйгеләрдә катнашып бүләкләр дә алды. Гомумән, әлеге бәйрәм һәрбер балага үзе зур бүләк булды. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.